Баш гидрометеор үзәк хәбәр итүенсә, аҙна ямғырлы килеүе көтөлә. Йәшенле ямғыр һәм ҡойын ваҡытында нимә эшләргә? Хәүефһеҙлек ҡағиҙәләре тураһында һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсөмә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы етәксе ярҙамсыһы Ленар Вахитов. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Ленар Фирдәүсович, йәйҙең тәүге айы йәшенле ямғырҙар, ҡойон менән иҫтә ҡалды тиһәң хата булмаҫ. Бына Әбейел районында үткән ҡойондан һуң район хакимиәте республиканан ярҙам һораны. Был беҙҙең республика өсөн ул ғәҙәти хәл түгел һымаҡ хәҙер. Әле яңылышаммы? Һәр бер ваҡытның, һәр бер чараның үҙенең үзенчәлеге бар. Шуңа күрә һәр бер ваҡытның үзенең рисклары да бар. Шуңа күрә бит инде күпселек ваҡытта без уйласаҡ, җәй ваҡытында яңғындар безнең килеп сыға күберәк, урманнарда яңғын килеп сыға дип. Менә әле озаҡҡы көннәрдә бит инде күрдек, бик кинәт кенә яңғырлар да яуып, күп кенә яңғырлар яуып, менә шушындай хәлләргә китерергә мөмкинлеген күрдек. Яз көне бит инде менә сөйләшкәндә искә төшөрсәгез, ташҡын турында сөйләшкән идек. Мин әйткән идем, что ташҡын ул яз көнө генә булмай, ул җәй көнендә булырга мөмкин. Шуңа күрә менә бөтөн безнең законодательство белән ҡаралған тикшерү эшләрен алып барып, әзерлекләрен алып барсаң, бу ташҡыннар, мындай кинәт су күтәрелүләре булмас дип әйтергә мөмкин. Шуңа чөнки кинәт кенә яңғыр яуғанда, менә бит инде элементарны гына дип әйтсәк, су үткәрү торбалары ул бит тығыла, пешераҡлар жыйыла, шүп жыйылырға мөмкин. Алар эшләмәсә, кинәт кенә су күтәрелергә мөмкин. Шуңа күрә һәр бер ваҡытта, һәр бер ваҡыт рискларына без әзер торырға тейешбез. Бу безнең республикада ҡурҡыныс, ғәҙәттән тыш хәл дип әйтергә мөмкин түгел, чөнки бу яуымның нормалардан ул хәтлем артыҡ түгел. Ҡурҡыныс ул хәтлем хәлләргә китермәде. Ғөмүмән, күҙәтеүҙәр буйынса, алдан иҫкәртеүҙәр буйынса, ошолай булырға тейешме республикала? Һеҙ иҫкәрткәндәр инде. Росгидромет буйынса, мындай мәғлүмәтләр булған иде, мындай прогноз булған иде, чөнки бездән дә оповещение булды бит инде, СМС оповещениеләр килеп тора. Аҙна буйына булдылар инде. Алдағы ваҡытта да андай оповещениеләр буласаҡ, чөнки яңғыр бик күп, бит инде йәшенләр дә күп кенә, шунан соң боз боршаҡ табылырға мөмкин. Бына һеҙ район хакимиәттәре менән тап ошо районда булыуы ихтимал дип алдан уларға иҫкәртәгеҙме, киҫәтәһегеҙме? Иҫкәртәбеҙ, чөнки бу законодательство буйынса ҡаралған. Һәр бер районның ЕДДС-лары бар, дежурно-диспетчерский службалары белән. Аларның белән һәр бер көндә без совещаниелар алып барып, аларға мәғлүмәтләрне биреп торабыз. Алар инде үзләре һәр бер муниципаль районда, администрацияларда бөтен ҡаралған эшләрне алып барып, әзер торырға тейешләр. Әзер тороу, мәсәлән, ҡойонға нисек мөмкин һуң? Әзер торырға кирәк. Беренчедән, кешеләрне халыҡҡа оповещение булырға тейеш. Икенчедән, яңғырларын алсаҡ бит инде, кинәт кенә су күтәрелсә, мында халыҡҡа ничек үзләрен тоторға кирәк, ҡайҙа барырға кирәк. Бигерәк тә менә әле йәшеннәр суҡты, йәшен ваҡытында үзен ничек тоторға кирәк. Кесә телефоннары белән урынлашмаска, ҡарамаска, шулай уҡ электр приборлар арҡаһында тормаска, аның шушы бөтөн эшләрен ҡарап, әзер булып торырға кирәк. Һәм бына йәшен һуғыу арҡаһында, билдәле ул буйынса республикала быйыл мал күп кенә юғалтты халыҡ. Ул нисектер бына электр көтөүсегә бәйлеме? Ул хәҙер берәбеҙ малды электр көтөүселәр тота. Нисектер бәйләнеш бармы электр көтөүсе һәм малды йәшен араһында? Мындай түгел мин сезгә җавап биреп әйтелмәйем, чөнки әле йәшен турында бөтөн эзләнеү эшләре алып барып бетерелмәгән, ул әле ҡаралып бөтмәгән. Үзем уйлауым буйынса әйтергә мөмкин, аның барыбер сәбәп булырға мөмкин, чөнки ул бит инде электр прибор дип шутлана. Һәр бер электр прибор ул йәшенне үзенә тарта. Менә шулай ук бит инде кесә телефоны да, былай физика буйынса безнең җир өстендә дип әйтергә кирәк, иң ҡалҡыу точкаға йәшен бәрә. Шуңа күрә бит инде күпселек безнең ауылларда да, бит инде ҡалаларда да йәшенгә ҡаршы молниятотлар булырға тейеш. Шуңа күрә бөтөн җирдә дә менә шу рисклар бар. Шуңа күрә йәшен ваҡытында бигерәк тә ятып торырға кирәк дип әйтергә кирәк, ялгыз агачлар ҡырында йөрмәскә кирәк. Шулай уҡ электр бағаналары бар бит, алар да бик бу тартып тора йәшенләренә.
Хәзер күптәр бына телефон ала һәм төшерә башлай яшенде. Кызганычка каршы шулай, күпчелек кеше хәзер үзенең гомерен битендә телефонсыз күрелмәй. Шуңа күрә кызганычка каршы гел кулларында телефон, телефон бигрәк тә нык тарта яшенне. Хүндереп куярга кирәкме тулыгын сауна? Сүндереп куярга кирәк. Монда бит инде йорт кырында булсамы, үзем белән йөртмәскә кирәк. Йортта ничек хакладырга? Йортларда шулай ук бит инде менә яшеннән башка безнең шаровая молния дигән әйбер дә бар. Аның өйгә кергән чаклары да бар. Аннан янгын чыккан вакытлар да бар дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә яшен вакытында форточкаларны, тәрәзәләрне ябып куярга кирәк. Бигрәк тә телевизорларны алсак бит инде антенналарны чыгарып куярга кирәк. Нинди электр корылмалары бар? Телевизорлар, холодильниклар, аларны сүндереп, ышкындырып куярга кирәк. Чөнки яшен сукса, монда баганага электр корылмалары эштән чыгарга мөмкин. Шулай ук янгында чыгарга мөмкин. Тагыла бына һуңгы азнала, үткән азнала шәмбе көнде зур гына коенга трассала кешеләр тап булды. Юлда китеп барган вакытта бына ошонда хәүефсезлек турында һөйләшәйек әле, чөнки бәла казаның һин юлдамы, өйдәме, ул карап тормый яшенне. Шулай бәла каза ул аяк астында дип әйтәләр бит инде. Шуңа күрә юл хәүефсезлекләрен аларның карарга кирәк, үтәргә кирәк. Бигрәк тә көчле яңгыр булса, яшен булса, машинада белән обочинага, юл кырыена туктап көтәргә кирәк. Шулай булса хәүефсезлерәк була. Монда инде берәр гадәттән тыш хәл булса инде 112 номеры белән шылтыратып ярдәм сорарга кирәк. Юл ситендә торган машина ул шул яшенде үзенә тартып тормасмы һуң? Чөнки машиналарның яшен кайтарасы корылмаһа булмавы мөмкин. Бу статистиканы алсак, машинага яшен ул бик сирәк суга. Анда очраклар бар, конечно, но аның очраклары бик әз. Шулай да койма яңгыр мәлендә туктап тору хәерлерәк. Туктап торса хәерлерәк, хәүефсезлерәк. Бына әлеге вакытта билгеле булуынса, һау ине урыннары республикала арттырылды. Бу ниндидер фаҗигале, бәхет осракларда кәмметү өчен эшләнелгән, шулай да булып тора. Фаҗигаләр, бына аларның сәбәпләре нимәлә? Кызганычка каршы суда батучылар булып тора. Менә бүгенге көнгә безнең республикада 54 кеше судан чыгарылган кызганычка каршы. Бигрәк тә кызганычка каршы аларның арасында 6 бала, 13 кеше коткарылган. Шулай ук бит инде менә статистикага кайтсак, анализ үткәреп торабыз. Күпчелек менә бату бүлүчеләр, алар рәсми пляжларда түгел, теләсә кайда дип әйтәйек, безнең бит инде күпчелек авыл тирәсендә алсак, райцентрларны алсак, рәсми булмаган урыннарда күп, халык ял иткән урыннар күп. Менә шушы урыннарда бу күпчелек кешеләр бату үләләр кызганычка каршы. Шуңа күрә бит инде безнең республика белән дә әйтергә кирәк, шулай ук Приволжский федеральный округта безнең республика беренче урында тора бу рәсми пляжлардан. Шуңа күрә безнең нинди 150-гә якын шикелле, янышмаһам, шулай. Әле бүгенгә шулай 171 декларация безгә килде. Әлеге вакытта 150 әле рәсми пляж безнең республикада эшләй. Шуңа күрә бу пляжларда бит инде бөтен хәүефсезлек, коткару мәгълүматлары бар дип әйтергә кирәк. Алар каралган, коткаручылар да бар. Шулай ук аларның ул пляжларда, рәсми пляжларда аларның төпләре дә тикшерелгән, алар хәүефсезле. Шуңа күрә халыкка, кешеләргә су инәргә, су керергә кирәк менә шушы рәсми пляжларда гына. Елдан-ел безнең республикада бу пляжлар арта. Шулай да без беләбез, рәсми пляжларга гына һыйып бетмәй безнең республика халкы һәм гомумән кемдер аулак та эрләйдер. Бuna шулай да һау инергә барган, йыенган кешеләргә нинди кәңәшләр, теләкләр yetkерергә? Андый урыннар бездә билгеле, шуңа күрә кешеләрне бит тыйып та булмый. Менә монда су кермәгез дип һәрбер елга буенда, һәрбер буа буенда коткаручыны куеп булмый. Шуңа күрә Әмма барыбер һез беләһегез, шулай. Без урыннарны беләбез, күпчелек кеше кайда су керә. Менә бу ел инде шундый глава республиканың глава буенча шундый эш көтелде. Һәрбер менә шушындый урыннарда, алар билгеле бит инде һәрбер районда монда отдельный пост дип атала, шушы постларны куярга коткаручылар белән. Чөнки менә шушы постлар булса, коткаручылар булса, мөмкин мондый батып үлүчеләр булмас. Аннан соң әйтәсем килә, менә әлеге вакытта безнең бит каникуллар бара. Шуңа күрә балалар үз-үзләренә бирелгән, бигрәк тә авыл тирәсендә, алар елга буенда бит инде ял итәләр. Әле менә көннәрдә эссе булды. Эссе вакытта бала чага барыбер ул елга буена бара. Шуңа күрә балаларны
күз алдында тотырга кирәк, аларның белән аңлатма эш алып барырга кирәк, укытырга кирәк, шулай ук йөзәргә өйрәтергә кирәк. Менә шушы суда батып үләргә мөмкинлеген, куркынычын аңлатырга кирәк. Менә һәрбер көн саенда бу эшне алып барсак, бергәләп балаларны күз колак булып торсак, карап торсак, мондай батып үлүчеләр булмас дип уйлыйбыз. Әлбәттә, алай ышанабыз. Һәм әлбәттә, искән килеш шул буена бармаска. Шулай дөрес. Менә статистиканы алсак, шулай ук 90% ир-атлар кемнәр менә батып үлгәннәр. Алар бөтенесе алкоголь эчемлек эчеп үлгәннәр. Шуңа күрә менә шушы алкоголь эчемлеге бигрәк тә нык ярдәм итә батып үлүчеләргә батырга. Һәм әйтергә кирәк. Уны һала бар, әлбәттә. Һәм шул ук вакытта бына нык эсе булганда халкынуга төшүдә ниндидер башка сәбәпләргә китерү ихтимал. Шулай бит йөрәк янәгә тотуга. Бигрәк тә менә эсселәр булды бит инде 30-32 градуста. Кеше җылынып ята башта пляжда кызына, аның битендә организмы кыза дип әйтергә кирәк, ә суның температурасы нык түбән. Шуңа күрә кинәт кенә суга чумсаң, безнең головной мозгта битендә кем бигрәк тә ширле булырга мөмкин, аларның кинәт кенә күзен җыерырга мөмкин. Шунлыктан андый сәбәпләрдә бик күп. Шуннан соң шуңа күрә суга әкрен генә кереп, үзеңнең тәнеңне юешләтеп, шәк кенә суынып, шулай гына суга керергә кирәк әкренләп. Dur рәхмәт сезгә кәңәшләрегезгә, тамашачыларыбызга файдалы булгандыр дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, Рәсәй гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы начальнигы ярдәмчесе Ленар Вахитов менән хәвефле кагыйдәләрне искә төшердек. Һау булыгыз.